Исәннәрмесез, дуслар, саумысыз милләттәшләр. Без гадәттә тапшыруыбызны йорт коршында, капка төбендә башлыйбыз инде, менә бит. Йорт бит инде. Ата-бабаларыбызның борынгы йорты һәм туган авылым дип аталса да тапшыруыбыз бу беренче карашка авыл булып күренсә дә, ләкин бу бик үк авыл түгел. Дөресрәге, бу әле зур шәһәр, зур кала, иске ер, ягъни иске җир. Инде кыскартылып әйтелгәндә Искер дип йөртәләр бу җирне. Менә бу Себер ханлыгының баш каласы һәм без әлеге җирдән бөтен тәнебез белән энергияны алырга әзер һәм сезгә бирергә әзер. Саумысыз милләттәшләр, без Искердә, иске җирдә. Аллаһ Тәгалә мине ярата бу. Монда килү бәхетеннән канатланып йөрибез. Иске башкалада әлеге урын өчен янып киеп торучы Луиза Алимҗан кызы безне каршы алды. Себер ханлыгы башкаласы Искергә куш килдегез. Себер татарлары борынгыдан бу җирләрдә тора. Шуңа да алар монда килмешәк түгел. Бу шәһәрнең әле башкала булганчы да тарихы зур һәм тирән. Аның беренче исеме Кашлык була, ягъни тау өстендәге кала. Соңрак Ауропалылар Себер халыкларының берсенең атамасы белән Сибур дип йөртәләр. Соңрак ул Себергә әйләнә. Гомумән, Себер дигән топоним да бу шәһәрнең исеменнән алына. Менә сез хәзер килеп бастыгыз монда. Себер нимә башланган, Сибир дигән башланган шәһәрнең урынына. Менә монда татарча титегесә мәгәпләйбез. Менә мин үз Себер татар телемдә гәпләйм. Борынгы заманнарда менә бу картаны күрәсезме? Менә бу стендны ясалган Искер столица Сибирского ханства. Столица булган ул, менә күрәсезме, ничә ел әйме? Шәһәрләрнең борынгы төрки атамаларын без оныклар белмибез дә инде. Хәзерге Төмән шәһәренең элекке исеме Шимги Турат мәсәлән. Әгәр иске исеме белән санасаң, бу шәһәрнең тарихы 1000 елдан артыр иде. Шушы островта безнең 2000 елда до нашей эры менә шушы уже Искеребез торган. Анда 4-нче гасырдан башлап, то есть 4-нче столетиядан башлап 5-нче гасырдан яшәгәннәр уже Сыбыр халыклары. Тюркский каганат. Безнеңке тарих беләтте шушы шәһәрне истография 4-нче 5-нче гасырдан. Кучум ханның аныклары бүгенге көннәрдә Касимовта, Мәскәү, Петербургта бар дип билгеле. Абруйлы дәрәҗәле кешеләр, тик әлбәттә рус исемнәре һәм фамилияләрен йөртәләр. Чөнки заманында кишләп алып кителгәннәр һәм чукындырылганнар. Бәлки араларында тамырлары Себер ханнарына бары тоташканнарын белүчеләре дә бардыр. 1881 елда Искеребез безнең 5-нчегә көйтүреп җибәрәтләр. Шуннан соң безнең татарлар, Себер татарлары Искерне калтырып кабатында яшәй башлыйлар. 140 ел гына элек. Шул вакытны Себер татарларына монда килә башласалар, саражовойлар ушу утыратлар, кайтырга ушу ярамый. Изге борынгы ерләр, ханнар ятаты, шейхлар ислам динен алып килгән ятатлар Искердә. Себер татарларына как бы запрет уже куела. Алардан сурайтлар, сез кайта китеп барасыз? Алар әйтәтләр, иске борынгы еребезгә, бабаларыбыз яткан урыннарга, шулай дип 4-нче исеме булаты Искернеңке. Иске ер, Искер, урыслар ничек ишеткән, алар ясканнар. 5-нче исеме Кучумово городище, древняя столица Сибирского царства дип, постановлением Совета РСФСР 30 августа 1960 елда уже утыртатлар, шундый исем биреп, как археологический федеральный памятник дип. Миллилекне, динне саклау өчен Себер татарлары сазлыкларга качарга мәҗбүр була. Шәһәр культурасын, дәүләтчелекне югалтып, цивилизациядан ераклашалар. Милләт өчен, дин өчен нинди зур курбан. Себер татарлары 1881 елда Искерне, янган Искерне калтырып киткәннән соң иртеш, безнеңке ир. Понятно, мужчина теш, зуб или ертеш, землерой. Иртеш киннәт кенә үзенең русласын алмаштырып, шушы безнең Искеребезне юа башлайды, емерә башлайды. Себер татарлары янларга янны көйгән шигелем калтыруга. Шушы вакыттан стремительно 140 елның içендә безнең шушы Себер ханлыгы башлыгының тубракчыгы шулай итеп китә башлайды. Иң беренче ислам динен Себер ханлыгына 12-нче гасырда алып киләләр. 15-нче йөз башында Бухара, Хорезм, Ургенчтан 366 шейх килгән дип билгеле. Өченче ислам дулкыны Кучум хан вакытында була.
нәкъ менә ул рәсми рәвештә Себер ханлыгында ислам динен кабул итә. Менә монда утырып искертә, ул ебәрәт карарлар, киңәйтә Себер ханлыгын. И бүгенге көндә ул шундай киң булган территория булаты, современная территория бүгенге көндә. Пермский край, Курганская область, Челябинская, Свердловская, Тюменская, Омская, Томская, Кемеровская, Новосибирская, Иркутская областлар керә шушы Себер ханлыгының урынына хәзерге көндә. Северный Казахстан, Северная Башкирия, Ногайское ханство и половина Хмао Янова. Пол России уляпа утырып менә монда. Кучум хан исемен йөрткән мәчет тулысынча шәхси инициатива белән Луиза Алимҗан кызы проекты буенча ясала. Әлбәттә, кичкенә эшне эшләр өчен генә дә монда зур юл үтәргә кирәк. Ярдәм итмәсәләр дә, комачауламасалар иделә. 2 этажлы. Моның историясы тоже бар. Ничек төзелгән беренче таштан икенче ташка менә бу плиталарны салган иткәндә, монда бер тә формат ул эше. То кран посылып калаты, то яңгыр явып китәде, то кирип булмайды. И без аннары соңыннан аңладык, бер нәрсә нимә башкарак. Анасыны кешенең памяти же бар, помнит, и архив буенча, оказывается, оцык булган. И только оны без белеп алгач, шундай ниш булгач, эне плиталары ята, то аның шушы нимә тышта. Ул безнеңгә килеп чыкты, менә шулай дип, в конечном итоге, балай оцык булган, диш булып оцык булды. Без ярым утрау буенча ярга таба, Искер утрауына барабыз. Тик Искергә кадәр тагын бер изге җир. Бүгенге көндә борынгы Себер ханлыгы башкаласы җирендә христиан зираты законлаштырылган. Шулай итеп, бу урынга актив рәвештә ерак-ераклардан китереп, монастырь хезмәткәрләрен, шәһәрдә күмәргә акчалары җитмәгәннәрне һәм башка без бик үк аңламаган сәбәпләр белән мәйетләрне монда дәфен кылалар. Именно, в конечном итоге, балай булып куйдык. И хәзер бүген обращаться кылсам район администрацияга, нәрсә бу монда инде балар безгә әйтәләр. Сез дип әйтәләр, менә буларны перезахороните, уберите, пожалуйста, диделәр. Нимә монда православный кладбище булат, безгә йер җитмәй диделәр. Менә ул гатлем Себер, ул гатлем йер, и безнең, оказывается, йер җитмәйде. Уйлапа? Әгәр менә монда бер рус авылы терәлеп торса. Вот аңлар идегез, әйе. Менә инде, әйе, менә монда инде Карапаң менә мавзолей почтенного шейха Бирияеме. И монда менә 77 ислам динен шейхлар ята. Но аларның үсләрендә менә антайын каберләр булып куйды. Булар яңа каберлекләр. Конечно, яңа каберлекләр, даталарын карап караң, барып, даталарын. Менә просто, менә даталарын карагыз. Карамасаң да сизелә бит. Ну, карап караң даталарын. 2022 ел. Үткән елны димәк инде. Менә пустой каберләр занимать кылатлар. Як-яктан киләтләр, як-яктан шулай итеп, менә Татарстанта шундай нүнәр булдык. Юкка гына борынгы Себер шәһәреннән бер торачык кына калмаган икән. Әллә кайчан ул җирдә хаҗ басып торасы булган. Булай да изге җирләрне тагын да изгеләштермәгез, дигәндер Алла. Менә инде Ирвастан килеп, менә искеребез безнеңге. Менә искеребез, күрдегезме? Менә Кашлыгыбыз, Сибурыбыз, Сибиребез, искеребез, Кучумова городищебез, древняя столица Сибирского ханства, Себер ханлыгы башкаласы, менә монда калды. Гомумән, монда килгәч, Биләрдә, Суварда, Юкәтауда, Иске Казанда, бераз гына Болгарда кичергән хисләрне көч бирүче гасырлар авазын сизәсең. Ә музей исә ата-бабаларыбызның тормыш рәвешен күз алларга ярдәм итә. Менә бу соболь, денежный эквивалент вообще ханства вакытны средневековье токса булмаган. Пушнина это денежный эквивалент товар булган. Әйме товар, деньги, товар тебе калик. Әле бу пушнина. Менә бу пушнина соболь ханский бу шәпкәләр булганны. Менә бу Аны айрым кешеләр. әйе, ул ханский өйнеңке. Бу куница, хатын кызлар кигәннәр. Бу куян тиеннеңке койрыгы. А бу менә куницаныңкы. Моны алсак, менә бу моны без әйтәбез хитрая шапка дип. Бу дипломатларныңкы, которые переговоры, например, Аримзян улустан Пигиш улуска бараты переговорщик. И аның шапкасы менә, монда Чернобурка бусы, а бусы төлкенең сары төлкенең койрыгы. Кайбер экспонатлар янында айруча озак туктап торып була. Менә мәсәлән, көбә.
Күгәрмәсен өчен сарык тиресенә куялар. Ул дымны үзенә тартып тора. Bu damdımını özüne alayım. Әйе, ул үзенә бүтән нәрсәсен алады. Менә сыгаратлар. Үлсәгәле менә, например, тыкмаганнар. И уже менә күрәсеңме? Тутлаган, без тут дибез тут. Сез ничек әйтәсез, ыржам? Tutugayın da, tutuk. Тутык дисез, biz тутлаган дибез. Күгәрә диләр. Күгәрә менә. 16 килограмм, 16 килограмм. Bunu 16 килограмм. Күтәреп йөргән. Әйе, моны кию кирәк менә булай. Бу 8 килограмм башына киятеген шәпкәсе, токиясе. Бүгенге көндә дә искеренең сакчылары бар. Аларның берсе белән сез инде таныштыгыз. Тик әле күзгә күренми торган сакчылары, фәрештәләр дә бу борынгы шәһәр өстендә очып йөргәненә һич кенә дә шикләнмим. Инде менә монда килеп тәхеткә утыргач, мондый киемнәр кигәч, каршымда тайга хуҗасы яткач, кулымда кылыч, әянәшәмдә калкан торганда, тайганың Себернең барлык кешеләре үземдә җыелган дип сизә башлыйсың. Инде дусларыбыз, бездә Себер ханлыгы җирлегендә искердә булганда, бу җирләрнең барлык көчен тоя алабыз. Һәм инде үзебезне дә гомумән башкача тотабыз. Бу биеклек тә борын шиеп йөрүгенә түгел. Бу әлеге җирләргә һәм әлеге тарихка хөрмәт һәм үзеңнең кайдан килгәнеңне белү сине әлбәттә кеше каршында да, Аллаһ Тәгалә каршында да зурайтадыр дип уйлыйм. Тарихлы кеше киләчәкле кеше. Һәм без монда яшәгән татарлар белән, милләттәшләребез белән тамырларының кая барып тоташканын беләбез. Һәм кан чакыруын да сизәбез. Менә әлеге хисләребез, горурлык хисләре безнең йөрәкләрдә, безнең күңелләрдә шытып чыга һәм киләчәккә өметләр бирә. Себер ханлыгы ул хәзерге төрле җирләргә бүленгән, төрле областларга, регионнарга, крайларга бүленгән территория гына түгел. Ул территория һәр Себер татарының күңелендә. Һәм ничек кенә дә аны җимереп тә, ничек кенә аны ишеп тә булмый дип саныйбыз. Без бер ру, бер кардәш, без бер тамырдан һәм шул тамырларыбызны ныгытырга ниятлибез. Сау булыгыз, милләттәшләр.